Менә шулай итеп, нинди генә сүрәне, аятны теләсәк тә, бүгенге көндә укып, язып чыга алу мөмкинлеге табабыз. Һәм менә шушы Коръәни Кәримгә нигезләнеп, мин инде сезнең рөхсәттән Раббыбызның насыйбы белән әз генә вәгазь өлешенә дә тукталасым килә. Ул да булса, бүген сезнең белән тукталырбыз, Алла бирсә, Ат-Такасур сүрәсенең берничә аятына. Һәм үзебезгә бер ачышлык табырбыз, Алла бирсә. Шушы сүрәдә Алла Субхана тагала без нәрсә дип хәбәр бирә? Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхакумут такасур ди. Алар ди. Тәкәбберләнделәр. Алар ди масайдылар. Алар ди миннәкләнделәр булган нигъмәтләре белән ди. Нинди вакыйгадан соң шушы аятны Раббыбыз Субхана тагала без индерә? Ул була Һарут патша заманындагы вакыйга. Һарут патша иң зиннәтле, иң татлы, нигъмәтле киемнәрен кия дә мәйданга чыга. Һәм мактана башлый үз халкына. Нәрсә диеп? Карагыз, арагызда мин нинди байы, нинди мәртәбәлелеге, миндә нинди зиннәтле киемнәр бар, сездә андый юк дип масая мактана башлый. Аллаһ Субхана тагала без нәрсә дип әйтә? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وابتغي فيما أتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا دي. Сиңа шушы ниғмәтләр бирелгән. Әмма ләкин син гыйбадат кылып, хакыйкатьне танып, ахират сәгатенә хәстәрләнү өчен шушы гыйбадәтләр бирелгән сиңа дип әйтмәгәнме? Уйланып карыйк, без уйларга мөмкинбез. Безгә кагылышлы аят түгел ул. Безнең хакында сөйләнгән сүз түгел дип. Алай икән, үзебезнең рәвешебезне бүгенге көнгә карыйк әле җәмәгать. Бер мисал белән чагыштырып. Күз алдына китерик сезнең белән менә бер авылны. Авылның тизелеп киткән йортларын күз алдык. Һәм бер йорт кинәт бер йорттан бер бала йөгереп чыга да, тәкәбберләнеп, миннекләнеп чаба башлый икән. Артыннан әнисе чыккан ялварып: "Балам, тукта, син ни эшлисең? Нәрсә кыланасың? Йортың башка җирдә түгел. Менә монда балам, сабыем, кайт кире." Кайт дип ялварган.